Біздің соңғы елларда түрлі съездлар, форумдар болып тұра. Мәселен, әйтер керек, дин әхилләрінің съездлары һәм форумнары, хатын қызларының ак калфаклар очрашу һәр вакыт барып тора. Эшкуарларның җыелышлары булды беренче тапкыр, мин алар белән катнаштым. Авылларга барып кайттык, бик кызык булды, анда күп юнәлешләр. Эшкуарлар бит экономика проблемаларына түгел, ләкин тарих белән да кызыксыналар һәм авылларның дәрәҗәсе турында. Шуннан соң әйтергә кирәк, менә безнең соңгы елларда беренче булды очрашу, форумнар, төбәк өйрәнү, авыл тарихын проблемалары. Безнең соңгы елларда инде авылларны өйрәнгәндә бик күп итеп игътибар итәбез соңгы елларда. Без менә мәсәлән 7 томлы татар тарихын яздык, ләкин татарның тарихы авылда ята. Без аны игътибар итмәдек соңгы елларда. 90-нчы елларда безнең әйтүчеләр бар, зур кешеләр арасында да татар тарихы бик кызык түгел. Менә без Америка белән Гарвард һәм башка җирләрдә өйрәнергә кирәк, дөньяга чыгарга. Ләкин татарның төп тарихы 16-нчы гасырдан ул безнең авылда калды, сакланды. Безнең традициялар, безнең тел, гореф-гадәтләр авылда. Шуның өчен менә без бу съездда инде күтәрелә тел буенча, ул менә авылда сакланган тел. Без соңгы елларда чынлап та менә төрле форумнарда булганда, башка җирләрдә әйтеп китәргә кирәк. Казанның делегатлары күбрәк русча сөйләшәләр. Мәсәлән, алыйм сезгә Нижний Новгородны һәм Сергачтагы килгән делегатлар үзләренең җирле мишәр диалектында булса да татарча сөйләшергә тырышалар һәр вакыт. Ул менә үрнәк булып тора. Мин аны һәр вакыт күреп торам. Читтә яшәгән татарлар, кайсы авылларда яшәгәннәр татарча сөйләшергә тырышалар. Ләкин менә ул Казанда ул проблема соңгы елларда. Казан ул татарның башкаласы, татарның йөрәге булырга тиеш. Ләкин татарда татар теле бик аз ишетелә. Әйтергә кирәк, яшьләр арасында безнең татар яшьләре татар җанлы җегетләр күп, ләкин күбесе татарча белми. Дин әхилләре арасында ул проблема бар. Шуның өчен менә ул безнең булачак алдагы курултайда ул проблемаларны безгә күтәрергә кирәк. Телне белү өчен без тарихны да белергә тиешбез, уйланырга тиешбез. Тел, тарихны өйрәнгәндә безнең авылда сакланган кабер ташлары, борынгы һәйкәлләр, мәсәлән, археология һәйкәлләре, архитектура һәйкәлләре, мәчетләрнең элекке борынгы мәчетләр, мәдрәсәләр, промышленность инде сәнгать, безнең ата-бабалардан калган заводлар. Менә без әйтәбез, татарларның күп заводлары, карханәләре, фабрикалары 18-нче гасырга кадәр булмаган. Екатерина рөхсәт биргән безгә шул вакытта промышленность шөгыльләнергә. Ләкин археология һәм башка экспедициялар булганда без һәр вакыт күрәбез татарларның Алтын Урда чорында, Казан ханлыгы чорында тимер рудалары табу һәм аларны эшкәртү заводлары һәм базлары да булган. Менә әле күптән түгел барып кайттым Сарман районында. Анда бик борынгы тарихи урыннар бар, археология. Мөслим районында да шул хәлләр. Әле күптән берничә көн барып кайттым. Саба районында бик кызык ачышлар булды. Сатыш дигән авыл янында. Аны игътибар итми торганнары илек. Әле генә күптән түгел генә 1240 елгы соңгы халифның акчасы табылды һәм Мөңге ханның каганның акчасы табылды. Үзбәкнеке һәм башка гәзитин һәм ул менә сәүдә юлы булып торган. Мәсәлән, Саба районында ул Төньяк Нухрат тарафына чыккан сәүдә юлларының күрсәтә. Тимер эшкәртү әйберләре күп. Бакырдан һәм менә сез беләсез, Завод-Нарта дигән урын бар. Анда электән бакыр эзләгәннәр һәм аны эшкәрткәннәр. Әйтеп китәсем килә, 18-нче гасырда, мәсәлән, без беләбез Лобачевскийны, профессор Казан университетының. Аның абыйсы анда шул идараны бакыр эшкәртүне алып барган. Менә шундый нәрсәләрне карый башласак, безнең татар тарихында бик күп. Шуның өчен хәзер безнең галимнәр, журналистлар, бер яктан язучылар, икенче яктан авылда яшәүче төбәкчеләр һәм район җитәкчеләре берләшеп татар тарихын өйрәнергә тиешбез. Шуны әйтеп китәргә кирәк, тиз генә, кыска гына булса да, без үзебезнең җирне яратып эшкәртергә тиешбез, сакларга, суны һәм алда булачак яшьләрне әзерләргә. Рус телендә әйтелә человеческий капитал дип, человеческий потенциал дип. Менә ул безнең булачак яшьләрне алга уйлатырга, алар татар икәнен онытмаска. Мин үземнең улыма менә әле генә кичә генә диплом яклады.
Мәскәүдә. Әйттем, син кайда гына яшәмәсәң дә, кайда гына эшләмәсәң дә, онытма син татар икәнеңне. Һәр вакыт менә шундый сүзләр белән яшьләргә әйтеп торырга кирәк, кызларга да әйтергә кирәк, нинди исем бирергә балаларыгызга булачак. Иптәшегез кем булырга тиеш? Тормыш иптәшегез. Җегетләргә әйтергә кирәк, нинди сез үзегезгә хезмәт, нинди алда нинди эш белән шөгыльләнергә тиеш, нинди иптәшегез булырга. Менә шул безнең милли һәр вакыт гореф-гадәтләрне сакласак, яшьләргә алдан әйтеп барсак, безнең эшләр алга булачак. Безнең конгресстагы алда курултайга безнең килгән делегатларга Казаннан гына түгел, Башкортстаннан, Себердән, Кырымнан, башка татар төбәкләреннән, татар дөньясы дип әйтим бер сүз белән, мин телим бергә берләшеп, бергә бу матур итеп бу конгрессны һәм съездны үткәрергә, һәм алда милләтне кайгыртып, милләт өчен хезмәт итәргә. Рәхмәт.